Авыл хуҗалыгы хезмәткәрләренең махсус һөнәри бәйрәме датасы инде үтсә дә, без инде районыбызда менә бүген 6 ноябрь көнне билгеләп үтәбез. Беренчедән инде ул зур бәйрәм, республика Конституциясе кабул ителгән көн. Икенчедән инде менә без бөтен кыр эшләрен төгәлләдек бүгенге көндә. Тынычлап кышкы сезонда терлекчелектә эшләп ятабыз. Шуңа күрә инде мин барлык районыбыз хезмәтчәннәрен шушы бәйрәм белән чын күңелдән котлыйм. Игенчеләребезне, терлекчеләребезне, белгечләребезне, җитәкчеләребезне, хезмәт ветераннарын тәбрик итәм. Гомумән, район халкын тәбрик итәм, чөнки районыбызның килә яшәешен барыбер авыл хуҗалыгы бүгенге көндә тәэмин итә. Шулай булгач, киләчәктә дә еллар шулай матур килсен. 2020 ел бик матур килде авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре өчен. Мул уңыш алырга да мөмкинлек бирде. 200 мең тонна икмәк җыеп алдык без. Шул вакытта 200 тоннадан артык тәүлеккә сөт сату бәхетенә ирештек без. Бүгенге көндә артканнан арта бара. Бүгенге көндә дә узганына караганда 14 тонна плюс белән барабыз. Шәхси сектордагы терлек баш саннары, шул вакытта хуҗалыкларда терлек баш саннары артуга таба. Һәм болар инде барыбер безне сөендерә торган саннар. Сөт җитештерү, ит җитештерү мәсьәләләре. Зур гына инвестицияләр бүгенге көндә дәвам итә авыл хуҗалыгы өчен. Именно авыл хуҗалыгы продукциясен эшкәртү буенча. Шуңа күрә районыбызның киләчәге бар. Исән булга язсын. Пандемиядән, чирләрдән югалтмый гына чыгып китәргә язсын. Шуңа күрә районыбыз халкына бары тик сәламәтлек телим, исәнлек телим. Еллар имин булып, хәвеф-хәтәрләр булмыйча, киләчәктә дә шулай матур итеп эшләп, матур итеп яшәргә язсын. Бәйрәм белән барыгызны!